1974 елның қар боранлы февраль айында Иске Колатка районы Яңа Терешка авылында Сәддәновлар гаиләсе дөньяга туа. Кызыл туйдан соң нәкъ 50 ел гомер узган. Быелгы кышта газиз әтиәниебез, яраткан әби бабабыз, хөрмәтле кода-кодагыебыз Мәүлид Хиялиевич һәм Сурия Мәксутовна алтын туйларын билгеләп үтәләр. Матур гомер бәйрәмнәре белән чын күңелдән аларны кызларыгыз Гөлнара, Гөлия, Эльмира, кияүләрегез Марс, Рәис, Шәфик, оныкларыгыз Динара, Рамис, Лиана, Марат, Алина, Ләйсән, Элина, Динар, онукчаларыгыз Ибрагим һәм Мәрьям, кода-кодагыйларыгыз котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаилә башлыгы яраткан әткәебез үзенең эшкә булганлыгы, тормышны җигелеп тарта белүе белән аерылып торса, гаилә учагын саклаучы сөекле әнкәебез гомер буе гадилек, тыйнаклык, сабырлык, уңганлык кебек татар хатын-кызларына хас күркәм сыйфатлары белән үрнәк күрсәтеп яши. Яшь вакытта кенозын хезмәттә булсалар да, балаларына ныклы тәрбия биргән әтиәни дә, олы яшьтәге әниләренә хөрмәт күрсәткән ул белән килен дә алар. Яшь вакыттан ук бер-берсен аңлап яшәгәнгәдер, барысына да өлгергәннәр. Эштә киткәнче йорт, хуҗалыктагы мәшәкатьләрне бергә башкарганнар, кишендә ир маллар арасында кайнашса, хатын тизрәк өй эшләренә керешкән. Йорт та салганнар, хуҗалыкны да ныгытканнар. Балаларның канат ярып туган нигездән очып чыгып киткәннәренә дә шактый еллар инде. Әтиәни ел йомгакларын сүтеп, гомер көзләренә керделәр. Әмма икесенә дә күз тимәсен әле. Тормышны яратып, һәр туган көнгә сөенеп яши беләләр. Яңа Терешка авылына керүгә безнең йорт тирә-якка нур сибеп каршы ала. Җәен ул чәчәкләргә күмелә. Сәддәновлар өч кызларына да лаеклы тәрбия биргәннәр, белем алырга ярдәм иткәннәр, олы тормыш юлына аяк бастырганнар. Алар гаиләләре белән төрле төбәкләрдә үз йортлары белән яшиләр. Кода-кодагый балаларында да туганлык сыйфатларын тәрбияләгәннәр. Кыз кияүләр һәрчак бер-берсенә ярдәм итеп, аралашып яшиләр. Кода белән кодагый да кулларыннан килгәнчә бала оныкларына булышалар, һәрберсенең туган көненә бүләкләр белән киләләр. Кияүләре үз уллары кебек якын күрә. Үзләрен зурлап, кызларын хөрмәт итеп яши торган кияүләре булганга бик бәхетле алар. Кода-кодагыйга әле сәламәт булып, күп еллар бәрәкәтле нигезләрендә балаларын һәм аларның гаиләләрен парлап каршы алырга язсын. Яраткан әтиәниебез, сезне алтын туегыз белән котлап, ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, балалар һәм оныкларның күңел җылысын тоеп, тигезлектә бәхетле, озын гомер кичерүегезне телибез. 50 ел кулга-кул тотынып, бар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз, ихтирамлы сезгә карата. Лаек парларның сез иң гүзәле, сезне күңел шуңа ярата. Нинди бәхет, шәшкә шал керсә дә, әтиәни диеп дәшәбез. Безгә терәк, оныкларга шатлык, озак-озак бергә яшәгез. Хөрмәтле Мәүлид абый һәм Сурия апа, матур гомер тантанагыз котлы булсын. Алдагы җырны кабул итеп алыгыз. Жылы
Şakir